Хөрмәтле башкорт теле һәм әдәбияты ел укытучыһы 2015 регион ара конкурсында катнашучылар. Республика кимәлендә 20-нче тапкыр үткәрелгән был матур сара туган телебезгә арналган зур тантана. Башкорт теле һәм әдәбияты укытучыһы дигән олы исемдең уга багышланган конкурстың максаты киң карашлы, иҗади эшләгән талантлы укытучыларыбызны билдәләү, мәгариф өлкәһендә яңа идеяләрне, яңа алдынгы педагогик тәҗрибәләрне тарату һәм гомумән башкорт теле укытучыһы һөнәренең дәрәҗәһен күтәрү. 20 ел дәвамында үткәрелгән был бәйге үзенең еңүчеләре менән республикала гына түгел, Рәсәй кимәлендә үткәрелгән һөнәри конкурсларда абруй казанды. Туган телебезне укытуда республикабызның тәҗрибәһе бай. Методик һәм материал техник базаларда нык. Көчле рухлы, туган ил өчен яшәй белгән, туган мәдәниятен дөнья мәдәнияте менән бер тиң күреп ихтирам иткән тәҗрибәле, уңышлы шәхес итеп күргә килә укытучыларны. Һәм быел да башкорт теле һәм әдәбияты укытучыларының 20-нче регион ара юбилей конкурсы яңа исемнәр асасак. Укытучы гомер буе киләсәк өчен эшләй. Бигрәк тә туган тел һәм әдәбият укытучыһы халыктың киләсәге, уның язмышы хакына хезмәт итә. Ошо хезмәтебез югалмаһын. Илебез, республикабызның мәгариф системаһына өндергән өлешебез ныклы булһын. Республиканың башкорт теле һәм әдәбияты укытучылары бына инде 20-нче тапкыр һөнәри бәйгегә йыела. Бында үзенең белеменә, һәләтенә, осталыгына ышанган, алдынгы тәҗрибәһе менән уртаклашырга теләгән, үзенең һөнәренә мөкиббән гашыйк булган укытучылар килә. Был мәртәбәле конкурс укытучының үз-үзенә ышанысын арттыра, уның абруен күтәрә, туган телебезгә карата һөю һәм ихтирам тойгыларын көчәйтә. Югары кимәлдә оештырылган конкурстың талаптары ла елдан-ел югары. Уның бәсе күтәрелә, баһасы арта бара. Мәгариф өлкәһендәге үзгәрештәр яңа заман кешеһен яңаса тәрбияләү максатын куйган. Ничек кенә булмаһын, балага туган телен өйрәтү һәм туган телендә белем алу уның теләге булырга тиеш. Моның өчен безнең дәресләребез кызыклы, мавыктыргыс, фәһемле, үдебез киң эрудициялы, эзләнүчән, талапсан, яңалыкка талусан булырга тиешбез. Укучы дәресебезгә килергә атлыгып торһын, кызыкһынһын, ятлаһын, үзен тормышка әзерләүдәрен йөрәге менән тойһын. Был конкурстан алган дәрт һәм дарман, рух һәм илһам, акыл, көч укытучыларның артабанғы эшендә зур ярдәм. Бүген үзенә ышангандар, талапсандар, ныкышмалдар, максатлылар бәйгегә сыга. Милләттең баһаһын уның шәхестәре күтәрә. Быелгы ел әдәбият елы. Ул икеләтә яуаплылык өстәй. Тутыш ил кимәлендә әдәбиятка кызыксыну уяту, ихтирам тойгылары тәрбияләү зур максат. Теләктәр тормышка ашсын, хыялдар ысынга әйләнһен, дәрт тарманыбыз ташып ургып торһын. Һәр эшегез гадел һәм лаек баһаһын аласак, исемнәрегез якты маяк булып янасак. Ак һәм изге юлдар һезгә.